Йөзләрдә бәхет елмая, шатлыкка шама юк. Без биебез һәм җырлыйбыз, безгә килә яңа ел. Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Атна информацион программасы кысаларында без сезне бүген җырлы яңа ел дип исемләнгән бәйрәм тапшыруын карарга чакырабыз. Әкренләп 2024 ел узып бара. Аны без тарих битләренә озатабыз. Һәр кемнең тормышында ул билгеле бер эз калдыргандыр. Булгандыр шатлыгы, булгандыр хәсрәте, булгандыр борчу мәшәкате. Әйе, һәр ел адәм баласының тормышында үзенең төрле вакыйгалары белән истә кала. Без исә сезнең тормышта бу ел күбрәк матур мизгелләр белән генә хәтерегездә сакландыр дип ышанабыз. Татарстанда фәнни-технологик үсеш елы булса, илебездә гаилә елы буларак билгеләнде. Буларга бәйле күп чаралар, ачышлар булды. Әмма дөнья хәлләре белән бәйле вазгыять күп кешенең тормышына авырлыклар да, кайгылар да китерде. Егетләребез, әти-абыйларыбыз илебезне яклап, гомерләрен кызганмыйча, батырларча яу кырында көрәшә. Рәхмәт сезгә, барыгызга да. Рәхмәт сезнең әти-әниләрегезгә, тормыш иптәшләрегез, балаларыгызга. Сезнең алда баш иябез. Ләкин тормыш дәвам итә. Әнә шундый шомлы минутларга яктылык биреп, яңа елыбыз килә. Без аңа зур ышанычлар баглыйбыз. Ул илебезгә тынычлык алып килсен дип телибез. Хәзер без сезне, хөрмәтле телевизор караучылар, җырлы яңа елыбызга дәшәбез. Җитәкчеләребезнең, хезмәт кешесенең матур теләкләрен ишетербез һәм күңелле җырлы чыгышлар карарбыз. Bir güldürə, bir yılata, abındıra tırgıda, Ғажайып шушы дөньялар тормыш диеп атала. Юлларда калган эзләргә җил белән тузан куна, яшигәле кадерен белеп, гомерләр бик тиз уза. Тормыш юллары, сикәлкәле һәм урау, ни генә күрсәк тә җирдә, Başlar bulsan iyisəni sağ. Tırmış yolları, Sikəlkəli həm uğrav, Niginə kürsək təcirdə, Başlar bulsan iyisəni sağ. Яши йортта бара, матурлыгы тормыштың, бәхет шатлык кәсәләре һәр вакыт тулы торсын. Матур итеп яшигәле, Ходай биргән гомерне, рәхмәт әйтеп көтеп алыйк, туар һәрбер көнеңне. Тормыш юллары, Сикәлкәле һәм урау, Ни генә күрсәк тә җирдә, Башлар булсын исәне сау. Тормыш юллары, Сикәлкәле һәм урау, Ни генә күрсәк тә җирдә, Башлар булсын исәне сау. Тормыш юллары, Сикәлкәле һәм урау, Ни генә күрсәк тә җирдә, Башлар булсын исәне сау. Тормыш юллары, Сикәлкәле һәм урау,
күрсәк тә җирдә. Башлар булсын исән сау, ни генә күрсәк тә җирдә. Башлар булсын исән сау. Hürmetli rayondaşlar, 2025 яңа ел белән чын күңелдән барчагызны тәбрик итәм. Бу елны без һәр вакыттагыча, һәр елдагыча көтеп алдык. Һәм инде яңа елга һәр вакыттагыча да яңа өметләр белән аяк басабыз. Безнең районыбызның авыл хуҗалык тармагы төп җитештерү тармагы булып тора. Анда 2000 якын безнең хезмәткәр эшли. Һәм елның-елында тотрыклы авыл хуҗалык тармагында хезмәт куела. Югары хезмәт нәтиҗәләренә ирешелә. Шулай ук районыбызның барлык тармакларында да ел дәвамында ныклы эш алып барылды. Хөрмәтле райондашлар, быелгысы яңа ел һәр барчабызга саулык, сәламәтлек, иминлек алып килсен. Илләребез тыныч булып, планлаштырган, фикерләгән эшләребезне максатка ирешеп, бар эшләребезне уңышлы башкарып чыгарга насыйп итсен. Һәм инде яңа ел һәр барчабызга яңадан бер кат гаиләләребездә тынычлык, иминлек. Балаларыбыз һәр вакыт безне шатландырып торсыннар. Һәм киләчәгебез уңышлы, бәрәкәтле, хәерле еллар булсын. Авыл хуҗалыгы районыбызда төп җитештерү тармагы ел дәвамында хезмәтчәннәребез фидакар хезмәт куялар. Аларның хезмәтләре зур мактауга лаек. Ветераннарыбызга шулай ук зур рәхмәт. Аларны да чын күңелдән яңа ел белән тәбрик итәбез. Быелгысы еллар явымлы һәм инде табигать шартлары уңай килеп, хәерле, бәрәкәтле еллар булсын. Һәр барчагызны бәйрәм белән, яңа ел белән. Tartılıb barlığa, yalğızlar duz bula yalğızğa. İşte uğurlar kıştan yılmayasın, bəxtli parlarga sıqlanasın. Bəxtli izləriz tağırız, bir Xudayla gedib yatmağız. Tapsağız ailəgiz bəxtin, saxlağız yoklardan yoklağız. Yalğızını anlamay tuğanlar, yalğızız məhkumə vuranlar. Parizlər qaldırıb atlarız, ailəgiz bəxtin saxlağız. Bilsek de kileşekenin barı, Ümsebez sayılıyız yılların. Yazmışqa yazılğan dinməgiz, barul var üstüşümüzləgiz. Bəxtimiz tapığız, bir Xudayla gedib yatmağız. Tapsağız ailəgiz bəxtin, saxlağız yoklardan yoklağız. yalğızını Anlamay tuğanlar,
Hürmetli rayondaşlar, hürmetli televizor qarawçılar. Ruxsat etigi sizni javoblig'i cheklangan iginchi jamg'iyati ham shaxsan o'zimning ismimdan 2025-yil yangi yil bilan chin ko'ngildan tabrik etarga. Iginchi xo'jaligi 2024-yilni zo'r o'ngishlar bilan tamomladi. Yildag'icha biz sut yetishtiruvni 6%ga orttirib o'tay oldik. Birtukli kulturalarimizdan 32.6 sentner o'ngish jiyib oldik. Mug'iz ritirlik yetishtiruv bo'yicha yuqori ko'rsatkichlarga erishib ishladik. Tuzilish ishlari olib bardik. Yangi turoqlar, teris lagunalari tuzildi, remontlar yasaldi. Ham shu vaqtda texnikalar parki yanartildi. 2024-yil o'zining o'ng'ishlari bilan süt beyalarining ortuvi bilan bizni bek shotlandirdi. Bütün yillar bilan shag'ishtirgan vaqtda bizning endi 50% yuqori ko'rsatkich bilan tamomladik 2024-yilni. Shu ishlarimizda har vaqtda da bir komanda bo'lib ishlagan bütün xizmatdoshlarimizga chin ko'ngildan bek zo'r rahmat aytasi kela. Shulayq rayon yetakchilarini bizni har vaqtda da podдержать etib turganlari uchun, har vaqtda da bizga o'z kuchlarini qo'yganlari uchun bek zo'r rahmat aytasi kela. Shulayq endi ish bilan biratdan ikinci xo'jaligi bütün rayon ko'lamida aktiv, bütün sport türlerinde o'zishchan san'atda butunisida da aktiv qatnashdi. Sport yog'ina kelgan vaqtda da o'ngishlarimiz bek zo'r, madaniy yoqqa kelgan vaqtda da o'ngishlarimiz bek zo'r. Bular uchun da bek zo'r rahmat aytasi kela o'zimizning ikinci xo'jaligi xizmatkorlarini, o'zimizning komandaga. Hurmatli rayondoshlar, 2025-yil bilan chin ko'ngildan tabrik etam. Bu yillar bizga, har birimizga sog'lik, salomatlik olib kelsin edi. Ko'klarimiz oyoz bo'lsin, dunyolarimiz tinch bo'lsin. Suyunib, shotlanib, gil motor, mol turmushlarda bek baxtli bo'lib yasharga yazsin. Barig'izda 2025-yil yangi yillar bilan. Dayımdan börek dersin, mena şonday kirek bitsin. Senden başka tırmışı yoksun Kıtınışıp kulunu kulga, beygeli oyna oyna. Sen dipkine min can attın. Şeşlerini şeşlerge beylem, sünmeslik bulsun mehabet. Sen bitminim ışar kanatım. Or kanatım itip kıyam, gözlerine qarab duymam. Sina bağrım nazlap deşemem. Barlı yazmış vəğdə eytem, duyup yaşarsın sin irgem. Gülsün deyip yanıp yaşarım. Kıtınışıp kulunu kulga, beygeli oyna oyna. Sen dipkine min can attın. Şeşlerini şeşlerge beylem, sünmeslik bulsun mehabet. Sen bitminim ışar kanatım. Yeşgeli yanıp dilge, jitip ömür gözümüzge. Parakışlar kebik parlaşır. Жылытырмын назларымда, Бүләк итеп язларыгына. Сине генә сөеп яратып. Тотынышып кулны кулга, бәйлгәле ойна ойна. Син дип кенә мин җан аттым. Шәшләрне шәшләргә бәйләп, sünmeslik bulsun mehabet. Sen bitminim
Ötünüşüp kulunu kulga Meylgeli oyna oyna Sen bipkine bir can attım Şeşlerini şeşlerge beylep Sünmeslik bulsun mehabet Sen bitmenim öşen kanadım Sen bitmenim öşen kanadım Yaktı qaraş yılmayular siherli ol her günni Özüngde balqi başlıysan aşık bulup bir günni Yaktı qaraş yılmayular siherli ol her günni Özüngde balqi başlıysan aşık bulup bir günni Yılmayıl böyle gitegişin ihlastan bulganın Yaktı nurlar bulup ko'ngillarga to'lganın Yılmayıl böyle gitegişin ihlastan bulganın Yaktı nurlar bulup ko'ngillarga to'lganın Bari aşık yüreğine ılı mehabet sıyar Aşık kişiler bəxtini yüreği bilen tuyar Bari aşık yüreğine ılı mehabet sıyar Aşık kişiler bəxtini yüreği bilen tuyar Yılmayıl böyle gitegişin ihlastan bulganın Yaktı nurlar bulup ko'ngillarga to'lganın Yılmayıl böyle gitegişin ihlastan bulganın Yaktı nurlar bulup ko'ngillarga to'lganın Yaşırak aşık bulığızda ihlastan yaratığız Bar dünyaga şadlık kına maturlık taratığız Yaşırak aşık bulığızda ihlastan yaratığız Bar dünyaga şadlık kına maturlık taratığız Yılmayıl böyle gitegişin ihlastan bulganın Yaktı nurlar bulup ko'ngillarga to'lganın Yılmayıl böyle gitegişin ihlastan bulganın Yaktı nurlar bulup ko'ngillarga to'lganın Yaktı nurlar bulup ko'ngillarga to'lganın Yaktı nurlar bulup ko'ngillarga to'lganın Hörmətli rayondaşlar, bizning o'zib borish 2024 yil ауыл xo'jaligi uchun оңай bo'ldi deb aytasiz keladi. Oğasabanın kibeçe satış bölgesi bilen qaraganda özümüzün ko'rsatkichlar оңайық bilen özümüzün yılını tamamlay aldık. Tilekçilikке kelgende bizning süt yetiştirүү boyunca %5% bilen tamamlay aldık. Uzun yılga qarata ko'rsatkichlar iginçilikке kelgende endi biz Urub Jiyo kompanиясын motorguna başqarып чыкты деп айтасыз келе. Шушы өзүбүздүн жетишtirген продукция биздин yıl davamında aşatırga туlayым көлемде жетті деп айтасыз келе. Гомумән алганда биздин бөлүкчеде көпкенә эшләр башкарылды. Тилекчилик фермалары биздин көпкенә ремонтлар башкарылды деп узасы келе. Техникалар алынды яңа гына шушы елда. Туlayым алганда биздин шушы узып барышы 24 ел биздин бөлүкчеге оңай күрсәткечләр белән тамамланды деп айтасыз келе. Булар барысы да биздин хезмәткәрләрнең зур тырышлыгы, шушындай зур коллектив белән эшләгәндә генә шундый зур күрсәткечләргә ирешеп, туlayым күләмдә зур продукцияларга ирешергә мөмкин дип әйтәсез килә. Хөрмәтле райондашлар, хөрмәтле авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре, сезне якынлашып килүче 2023 ел белән чын күңелдән тәбрик итәм.
барыгызга исәнлек, саулык, тазалык, байлык, семьябызда тынычлык, илләребез тыныч булып, матур итеп шушы үзебезнең районда, үзебезнең бүлекчәбездә зур хезмәтләр белән матур итеп хезмәт куербыз дип әйтәбез килә. Барыгызга исәнлек, саулык, тагын бер кат бәйрәм белән сезне. Yıllar bilen bağıp gitip, indi unutuldu buğay desen, yalgışkanmın eken. Uyınıy bit, uyınıy kuray, gasırlarını urıy, ey sıza mıngıllı kuray.
димәк өләшә юмарт ул һәммәсенә. Әй кыш бабай, юмарт бабай. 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 Кыш бабай безнең дустыбыз, хөрмәт итәбез аны. Һәр ел саен яңа елда көтәбез кыш бабайны. Әй кыш бабай, безнең белән дуст бабай. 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 Ömür itken irler her çap yolda, kişalar otla sollarına. Okan sular gibi ömür uza, yügenler bulmuş o yollarına. Okan sular gibi ömür uza, yügenler bulmuş o yollarına. Ömür öte digen oylar kile, işledim sen şoşa oylarına. Okan sular gibi ömür uza, yügenli seyde yıllarına. Okan sular gibi ömür uza, yügenli seyde yıllarına. Yer, çeşler ağarmağan, varatırlı galı kızlarını. Yaşlık derte urgıp durgan çağı, yügenler güzel yıllarına. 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 Yügenler güzel yıllarına. Yügenler güzel yıllarına. Hürmetli rayondaşlar, hürmetli televizor qarawçılar, 2024 yıl tamamlanıp kile. Endi bilgenizçe ol oila yılı etip e'lon etilgani. Dürüst, oiladan qadrli bir yok. Oila bar ekan, bizning kelajagimiz bar. Endi ol birinchidan, ol oilalardan bizning bugungi kunda bolalarimiz. Bolalarimizni nechik tarbiyalaymiz, nindi bilim beramiz, bizning kelajak turmushimiz shunday. Bunun için devletimiz bizden bek ko'p turli programmalar negizinde zor işler bağışlanıp bara. Birinchidan endi ol programmalar negizinde jihazlanu, remontlaw, hem endi oңайлыклар bizning bolalar bog'chasida ham maktablarimizda. Endi anda ishlovchilarimizga da zo'r rahmatli. Yildan yil turli
үзгәрешләр булса да, алар үз вазифаларын матур итеп үтәп киләләр. Инде әйтеп китәргә кирәк, безнең бүтән халыкка ярдәм күрсәтүчеләр, инде бу шифахана беренчедән, авырсак һәр вакытны көн эчендә терләсе килә. Ә моның өчен безнең республикабыз зур өлешен кертә, табышларны бүгенге көндә шифаханаларыбызны җиһазландыру, ремонтлау һәм инде безнең районыбызда да киләчәктә зур эшләребез тамамланып килә дип әйтик. Бу беренчедән сосудистый дип кенә әйтәбез, халык телендә сосудистый центр дип йөртәбез инде. Ул безнең кыска арада күрше районнарыбыздан һәм үзебездән халкыбызга беренче ярдәмне күрсәтү. Инде белгәнчә, ул халкыбызның авыртучыларының 50%. Шундый ук зур эшләребез бүгенге көндә ярдәм күрсәтү, бу балаларыбызга һәм инде өлкәннәребезгә, социаль учреждениеларыбыз бүгенге көндә үз вазифаларын матур итеп үтәп киләләр. Әйтеп китәргә кирәк, районыбызда әле тәртип салу дигән әйбер дә бар. Инде ул органнарыбыз, безнең бүгенге көндә прокуратурамы, судмы, полициямы, төрле контроль учреждениеларыбыз үз вазифаларын матур гына үтәп киләләр. Шуның аркасында безнең районыбызда тынычлык һәм тәртип. Аларга да зур эшләр өчен бик зур рәхмәт. Ә инде бүгенге көндә стәл табыннарыбыз тулы булсын өчен авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре зур вазифаларын үтәп киләләр. Һәм инде табигать шартларын дигән булса да, алар уңышларыбызга киләләр. Һәм инде аларга кирәк ит, сөт җитештерүдә дә безнең тырышлыгыбыз бик күп. Дөресен әйтергә кирәк, бүгенге көндә малый, средний бизнес дип йөртәбез инде, кече бизнесларыбызда да бүгенге көндә зур уңышларыбыз бар. Бүгенге көндә җитештерү ягында карарга кирәк. Бүген районыбызда инде эшкәртү, җитештерү предприятиеларыбызда үз вазифаларын матур гына үтәп киләләр. Һәм инде бүгенге көндә булган табышларыбыз бөтен райондагы керем нигезендә, өстәмә керем нигезендә районда нинди хыялларыбыз бар, аларны тормышка ашырып киләбез. Һәм инде минем әйтәсем килә, халык үз өлешендә кертә бит. Шуның керткән аркасында аларның үзләренең хыялларын дәүләтебез нигезендә бу эшләребез авылларыбызда зур эшләребез эшләнә. Әйтергә кирәк, киләсе елларда да бу бөтен төрле программаларыбыз безнең дәвам итәчәк. Яңалыкка омтылу һәм инде аның эшләре өчен бүгенге көндә беренчедән белем кирәк. Икенчедән яңа технологияларның үсешләре. Ул безнең республикада игълан ителде һәм республикабызда бу эш нигезендә бик күп эшләребез эшләнә башлады. Беренчедән уяттылар балалар бакчасыннан ук. Инде бүгенге көндә белемең, яңа технологиялар булмыйча үсеш беренчедә була алмый икәнен бөтенебез дә аңладык. Но эшлисебез бик күп. Мин инде уйлыйм, үзебезнең халкыбыз бу үсешләребез булачак. Һәм инде дөнья мондый хәл вакытында фикерләр, хыяллыклар көннән-көн тиз арада, кыска арада зур эшләр эшләнә. Минем әйтәсем килә, бу бөтен рәхәт тормышыбыз бүгенге көндә хәрби хезмәттә булган җегетләребез аркасында. Аларга аерым рәхмәт. Аны беренчектә рәхмәтне әйтеп бетереп булмый, түләп тә бетереп була торган әйбер түгел. Инде бүгенге көндә җегетләребез җегетләрчә үз хезмәтләрен матур итеп, дөрес итеп хезмәт итәләр. Һәм инде араларыбызда әйтергә кирәк, җегетләребезне югалттык та. Ул җегетләребезне без беренчектә кайтара алмыйбыз. Но аларның гаиләләре тыярга тиеш түгел югалтышны. Һәм инде без бөтен халык аларның һәр вакытны истә тотып, һәм инде аларның якыннарына, гаиләләренә ярдәм итү. Без бергә булганда, безнең бөтен хыялларыбыз тормышка ашачак. Ә инде тамамлап әйткәндә, әйтергә кирәк, беренчедән үзебезнең дәүләтебезгә, төрле программаларыбызга, һәм инде халыкны ишетә белүләре, һәм инде бүгенге көндә ни сораулар бар, бөтенесе тормышка ашып бара. Инде республика программалары нигезендә безнең радио һәм телевидение бөтенесен дә сөйләшәк, күрсәтәчәкләр. Аны әйтеп, сөйләп бетерә торган түгел. Ул шул хәтле күп һәм күп була күрсен яңа елларда да. Ә яңа елда безнең бөтен хыялларыбыз тормышка ашсын өчен беренчедән дөнья тынычлыгы.
һәм инде Россия һәм республика бу ватаныбызны саклаучылар елы итеп игълан ителде. Аннан кадерле әйберебез юк. Ватаныбызның тынычлыгы булмыйча безнең бер эшебез дә булачак түгел. Ә без беренчедән үзебезнең вазифаны үтәргә тиеш. Эш урыннарыбызда төгәл эшләү, гаиләләребез тулыландырып, балалар күп тудырып, аларын тәрбияләү һәм инде патриотик эшләребез белән матур итеп эшләргә. Безнең хыялларыбыз бөтен тормышка ашачак. Мин шанам, 2025 елны безнең нинди хыялларыбыз бар, адымнарыбыз булачак. Беренчедән без искә алырга кирәк, һәм инде горурланырга кирәк 80 еллык безнең булачак бөек ватан сугышының җиңүе. Ул зур горурлык. Һәм инде без бу вакытны да онытмаска тиеш. Киләчәк буынны тәрбияләргә үзебезнең геройларыбыз кебек тормыш итүне. 2025 елны безнең әле сайлауларыбыз. Беренчедән Рәис Республиканың сайлауы. Икенчедән безнең муниципаль сайлауларыбыз. Инде алар да матур гына усын. Матурлыгы нигезе ул сезнең кулыгызда. Без һәрвакытны дөрес сайладык һәм бергә матур итеп эшләдек. Киләсе елда да шундый нәтиҗәләр белән булырга язсын иде. Бу хыялларыбызны тормышка ашырыр өчен сезгә, бүтәнегезгә кырыштай сәламәтлек, гаилә бәхете, эшләрегездә уңышлар һәм инде нинди хыялларыгыз бар, бүтәнсе тормышка ашсын. Сезнең хыялларыгыз тормышка ашса, безнең бүтәнесе дә булачак. Кадерле телевизор караучылар, рөхсәт сезне киләсе яңа ел белән тәбрикләп китергә. Яңа ел белән сезне, яңа уңышлар белән сезне. Сезнең уңышларыгыз булса, үзебезнең республикабызның һәм илебезнең уңышлары булачак. Рәхмәт бүтәнсе өчен сезгә. Kızın yanında dünyalarının bütün rəxəti yeryüzündə hər bir balağa nasip olsun ailə bəxti. Шушы түгелме, матур гаилә булу
шушы түгелме? Рәхәт бәхет шушы түгелме? Бәйрәм кичебез шуның белән ахырына якынлашты. Җырлы яңа ел тапшыруы күңелләрегезгә җылылык бүләк иткәндер. Ә инде киләсе елыбыз Кытай календаре буенча яшел агач елан елы булачак. Ул 28 гыйнвардан 29 гыйнварга каршы төндә үз хакимлегенә керәчәк. Ул 2026 елның 16 февраленә кадәр дәвам итәчәк. Яшел агач елан елы барысында ныклап уйлап, акыл белән эш итүчеләр өчен уңышлы һәм вакыйгаларга бай булыр дип көтелә. Яшел агач елан зирәклек, стратегик фикерләү, үзгәрешләр символы. Ул теләсә нинди хәлләрдә дә югалып калмау, яңарыш гәүдәләнеше дә. Ә 2025 ел Россиядә һәм Татарстан Республикасында ватанны саклаучылар елы дип игълан ителде. Иң мөһиме, хәерле ел булсын. Адәм баласының ышаныч өметләрен акласын, барыбыз да сәламәт булыйк. Яңа еллар килсен бәхет алып, яңа еллар килсен елмаеп. Күңелләрдә мәңге шатлык булсын, яшик әле дуслар, куанып. Узсын еллар, артта калсын юллар. Тик яшь булып калсын йөрәкләр. Сәламәтлек, бәхет юлдаш булсын, кабул булсын шушы теләкләр. Яңа елга беренче адым изгелек булсын, чөнки бер-береңә изгелектән бөек эшләр башлана. Якынлашып килүче яңа ел белән сезне. Яңа 2025 ел белән.